tamaşaçılar, jır süyücü dostlarımız. Mine bugün tağın muzika yaratuşlarımızın görkem beyrem günü. Siz barığızda bu beyremnin motor, nazlı, жылы, yağımlı buluğuna şeklenmeysiz. Elbette ol şulay bulur. Elbette biz bu kişinin şahitleri, tamaşaçıları, uyuşturucuları öz niyetimizge erişirge tırışacakbız. Allah'a şükür, Xuday bizge tatarlarga kompozitorlarını üyüp bergen. Olar haman sayın tuğup duralar, icad eteler, matur jırları bilen süyündüreler, uandıralar. Көп санлы композиторларыбыз арасында айруча уникаль булып саналучысы дип мин инде халкыбыз күңеленә 30 ел буе сүрелмәс җырлар бөркегән зур музыкант, башкаручы, композитор, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Вадим Усмановны атар идем. Аның бүген 50 еллык юбилей кичәсе. Без аны шушы уңай белән чын күңелдән тәбрик итәбез, котлыйбыз һәм сәхнәгә чакырабыз. Әнә ул үзе композитор Вадим Усманов. Вадим Усмановның кичәсен без Булгар кызлар ансамбле чыгышы белән башлап җибәрәбез. Вадим Усмановның Шәмсия Җиһангирова сүзләренә язылган "Ярат мине" дигән җырын тыңладыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, бүген шулай ук тагын бер юбилей. Вадим Усманов иҗат иткән Табышмак җырының 25 еллыгы. Безнең җыр кешеләре бу беренче татар дискысын онытырга тиеш түгелләр.
Әйдәге шул җырны Болгар кызлары башкаруына тагын бер искә төшереп тыңлап алыйк әле. Шулай итеп Вадим Усманов кие Гөлшат Зәйнәшева сүзләре табышмак. Bu jır hürmetli tamaşaçılar, Bütün Soyuz televizyon konkursunda, Tavariş Pesni konkursunda laureat ismine layık bulgan jırlarının birisi. Hürmetli dostlar, bugünkü kişemizde, юбилей kişemizde, mene şuşu jırının sözler avtırı otura bizde, mene bu tiredegine otura Gülşat Apa Zeyneşova, şagiremiz, sevgili şagiremiz. Eğer de bugün kişide bik dulkınlanıp gitseniz, Gülşat Apa, onda bir şulu buturmağız, sahneye gelirsiniz diye aytıyorum. Vadim iskitkiş derecede bizning yağımlı dostumuz. Мен аны bütün şairler isminden kutlarga keldim. Şairlerinin de dostu ol. Çünkü şairlerinin jırı kompozitorlar muzikasını yazsa, şairler sözlerini yazalar bit. Bütün şairler de onu kutlap söz aytırga ötendiler. Şulay kompozitorlarının dostu ol. Barlık kompozitorlar da jırların ona tapşıralar, ışanıp. Ol aranjirovka yasasa, ol jırında elbette popüler olacak. Şulay bütün jırçılarının yakın dostu. Koysığına jırçı onun bilen işlemedi iken. Bütün jırçılarga da ol özünün talantlı aranjirovkaları bilen yardım ete. Kıskası, iskitkiş talantlı muzikant. Bizning tatar sanatı için, tatar muzikası için tuğan. Әбит уйлап карасаң,
Усманов булса да, ул Вадим, ягъни ул яртылаш урыс малайы. Шуңа карамастан шул кадәр татар жанлы, татар моңын аңлаучы, безнең искиткеч талантлы бүгенге көннең иң кадерле кешесе, кадерле музыканты. Шулай дәвам ит, дустым. Шулай матур музыкаларың тусын, шулай җырчылар, композиторлар, шагыйрьләр белән дус бул, уңышлар телим сиңа. Рәхмәт, Гөлшат апа. Мин әйтәсе сүзләрне дә әйтеп бетердең буга инде. Рәхмәт. Шулай ук юбилей булгач, хөрмәтле тамашачылар, инде тәбрикләүләр, котлаулар бик күп булырлар бүген. Юбилей булгач, билгеле юбилер дагы бу котлауларга канагат булыр, сөенер дип уйлыйм. Шуңа күрә инде юбилей кичәсен мин шулай ук тагын бер котларга килгән тәҗрибәле, дәрәҗәле кешеләргә сүзне бирәсем килә. Татарстан мәдәният министры урынбасары Мөҗип Таҗиевич Низамиевка сүз. Рәхим итегез. Бүгінгі көрініш ол бик көркем. Усмановлар семьясы біздің сәнгатыбызға ғажайып дәрежеде зор байлық кетірген семья. Мына залда Махмуд абый отыра, аның көздегі елтыры төсле көрінә Усманов Махмуд абый, Бүйік Ватан соғышы ветераны. Біздің рәссамнар арасынан ең үлкенләрінің һәм ең көркемләрінің бірсі. Татарстанның һәм Россияның халық рәссамы, халық художнигі. Сәхнә түрендә юбилярыбыз Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе. Искиткеч музыкант, беренче чиратта профессионал, югары дәрәҗәдәге музыкант. Ләкин ул булай булмыйча, Илһам Шакиров белән бергә ничә еллар буенча республикабыз авыллары һәм шәһәрләрендә һәм Россия шәһәрләрендә һәм авылларында йөреп, аның тавышын мәңгелек хәзерге музыка ритмларында салып, мәңгелек яңгыратыр өчен куелган көчен салган өчен генә дә, ул әлбәттә безнең культурабыз тарихында зур урын алырга лаеклы кеше. Ләкин моннан тыш ул бит менә шушы аранжировкалар, барлык музыкаль әсәрләрне халык арасына тарату, аны музыкаль инструментларга салу, аны безнең үзешчәннәр һәм профессионаллар өчен китереп җиткерү өлкәсендә дә гаҗәеп дәрәҗәдә зур хезмәт салды. Моннан тыш ул менә күргәнегезчә, аеруча яшьләр өчен, аеруча бүгенге көн ритмнарына туры килә торган җырлар язучы атаклы композиторларыбызның берсе булып үсеп килә. Менә 50 яшь кеше тормышында инде ул зур вакыйга, ул инде кечкенә сан түгел. Ләкин шулай да менә әтисе 75-тән узган, әтисе халык художнигы алдында да, әнисе бик рус хатыны алдында да, безнең бөтен халкыбыз алдында да Вадимның йөзе ак, ул ике дәүләт телендә гаҗәеп дәрәҗәдә матур әсәрләр иҗат итә. Аның әсәрләре рус телендә дә, татар телендә дә яңгырый һәм күп милләтле безнең музыкаль культурабызны гаҗәп дәрәҗәдә баета. Аңа Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе дигән исем бирелү үзе инде безнең хөрмәтебезнең бер күренеше булып тора. Бүген без аның менә бу истәлекле көнен тагын бер кат Мәдәният министрлыгы исеменнән шушы мактау грамотасы белән билгелибез. Аның безнең музыкаль культурабызга зур өлеш керткәне өчен һәм иҗат эшчәнлегенә 30 ел тулу көнендә менә шушындый хөрмәт кәгазе белән билгеләп үтәбез. Аңа озын гомер, сәламәтлек, яңадан яңа иҗат уңышлары телибез. Hürmetli tamaşaçılar, min sahne артына чыгып бик куанып килеп кирдем әле. Вадим үзе дә белми, шундый оешмалар килгән, шундый кешеләр килгән, күркәм кешеләр килгән. Алар бүгенге кичәдә сәбәп табып, аңа чыннан да бу юбилей белән котларга теләк белдергәннәр. Шулай итеп,
Үзләренең алар исемнәрен дә әйтергә теләмәделәр, бәлки чыккач әйтерләр. Вадим, каушап китә күрмә, сиңа ул предупреждать итәргә кушты. Уважаемый Вадим Махмудович, фирма «Ада» поздравляет вас с 50-летием и за большие заслуги вашей благородной деятельности, большие заслуги по воспитательной работе, за ваши творческие успехи. Разрешите вам подарить от фирмы машину «Жигули» 9 модели. Ну и пожелать в дальнейшем творческих успехов и долголетия. Зур рәхмәт. Композитор Вадим Усманов заман таләпләрен белеп, аның белән бер сулышта яши, алу белән сукландыра торган кеше. Аның җырларын төрле яшьтәге җырчыларыбыз үз репертуарларыннан төшермиләр. Шуларның берсе танылган җырчыбыз Илсур Сафин. Илсур Сафин өчен Вадим Усманов махсус атап язган җыры «Яңгырый авылым минем», Эльмира Шарифуллин сүзләре. Шулай итеп, сәхнәдә Илсур Сафин. Jirjilerde jim kile, şişmelerin şın kile. Avulum mine, şişmelerin şın kile. Sağı şu taşındık süne, aydı dağlarıma bensem. Avulum minim, baydıp davullarıma bensem. Avulum minim, baydıp davullarıma bensem. Tuzganaklar tız-bızışa, Balkırtlarım şeşke kışa. Avulum minim, Balkırtlarım şeşke kışa. Bitnek isyanlarda, Sihat sırga olanlarga. Avulum minim, Sihat sırga olanlarga. Avulum minim, Sihat sırga olanlarga. Уллык туклык язда күздә, һәммә кеше бөрексүздә. Авылым минем, һәммә кеше бөрексүздә. Сөенештә, көенештә, үй борын җайыр исендә. Авылым минем,
şairisinde. Oğlum benim, oğlum benim, ey burun şairisinde. Şu düşündük süne Bayda dağlarıma bensen Oğlum benim, oğlum benim Bayda dağlarıma bensen Oğlum benim, oğlum benim Bayda dağlarıma bensen Baydım davullarıma bensen Baydım davullarıma bensen Kızlar, Vadim Usmanov. Gülnara İsmailova. Her günü türlüşe damada Her şişme uzun şevlana Her kışı uzun şey yarata Mehbet uğrunda sırama Şeşekler tacından yurama Mehbet yaratıp Yamadan tu dünyada Mehbet uğrunda sırama Şeşekler tacından yurama Mehbet yaratıp olur Yamadan tu dünyada Şişme uzun şemlana her kışı uzun şey yarata Mehbet uğrunda sırama Şeşekler tacından yurama Mehbet yaratıp olur Yamadan tu dünyada Yamadan
dünyada Yamadan tu dünyada Yamadan tu dünyada Merhamet yolda sınama Lüksü rahmet. Жырлый Римма Ибрахимова. Sabır etsin demegiz sabırlarım sındı indi sabırlarım sındı indi sabır ite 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 sabırsız buldum indi sabır ite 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 sabırsız buldum indi sabır etsin demegiz sabırlıktan nişara sabırlıktan nişara sabır etmegen kişiga ütmesin tugün ara sabır etmegen kişiga ütmesin tugün ara
Sabır etsin degan jırның сүзләренең авторы Шәмсия Җиһангирова. Рәхмәт. Meskimden kilmeli bu yaptı dünyada bir digen biteli halimiz Koygırmay galimiz koygıga uşitip yukka da burşılmay galimiz Koygırmay galimiz koygıga uşitip yukka da burşılmay galimiz Süyünüş jilleri yanlaşa kumide şotlıklar koluna zorlanmayıp Elimiz dünyadan dilesem şotlıklar tabula Süyünüş jilleri yanlaşa kumide şotlıklar koluna zorlanmayıp Elimiz dünyadan dilesem şotlıklar tabula Okşatmay galimiz sağışlı sarığa Koygıga okşatmayıp qoranı Koygılar bölende, hasretler bölende Üzerge vakıttır oranı Koygılar bölende, hasretler bölende Üzerge vakıttır oranı Süyünüş jilleri yanlaşa kumide Şotlıklar koluna zorlanmayıp Elimiz dünyadan dilesem şotlıklar tabula Süyünüş jilleri yanlaşa kumide Şotlıklar koluna zorlanmayıp Elimiz dünyadan dilesem şotlıklar tabula Şotlanay galimiz şotlıkны үзитеп Dünyaga sabıyday sıklanıp Yutqına koygıga koygırıp burşılıp Kimsinip yaşamdan saklanıp Yutqına koygıga koygırıp burşılıp Kimsinip yaşamdan saklanıp Süyünüş jilleri yanlaşa kumide Şotlıklar koluna zorlanmayıp Elimiz dünyadan dilesem şotlıklar tabula Süyünüş jilleri yanlaşa kumide Şotlıklar koluna zorlanmayıp Elimiz dünyadan dilesem şotlıklar tabula Süyünüş jilleri yanlaşa kumide Şotlıklar koluna zorlanmayıp Elimiz dünyadan dilesem şotlıklar tabula Dilesem şotlıklar tabula Римма Ибрагимова. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, мин үзем Вадим Усманов иҗатын читтән генә күзәтеп торучылардан түгел. Без аның белән студент фестивальләрендә бик күп кенә очраша торган идек. Үзегез беләсез, ул данлыклы Орфей группасында Идел ансамбле оештырып Илһам Шакиров белән байтак гомерләр эстрадада эшләгән кеше. Шул вакытларда ук мин аннан бу эшеңне ташлап китсәң нишләр идең дип сораган идем. Ул һич икеләнүсез ыштан тегәргә тотыначакмын дигән иде. Чыннан да, хөрмәтле дуслар, мин аны шаярган гына дип уйлаган идем. Ул чыннан да бу эшнең бик остасы, мастеры икән. Менә бүген өстендәге бүгенге кәчтүмендә үзе тегеп кигән дисәң була. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, күрәсез, ул җырлар иҗат итүен ташламаган, һаман саен матуррак җырлар тудыра тора. Алай гына түгел, үзенең менә дигән улына, үз һөнәренә, музыкага мәхәббәт уяткан.
Сәхнәдә Вадим Усмановның улы Оскар Усманов. Оскар Усмановның берничә җырын яшь җырчыбыз, безнең эстрадабызда яңа гына күренеп килә торган җырчыбыз Алсу Хабибуллина башкара. Көннәр нурсыз үтә, күңел сине көтә, нигә инде шулай югалдың? Салкын күзләреннән, үпкә сүзләреннән, күңелемдә сагыш моң калдың. Кил инде килергән, мин бит сине көтәм, бердән-бер минем алтыным. Күзләремә карап, иркәлә бер ярат, сүрелмәсен сөю ялкыным. Читтән генә күзләр, гаебемне эзләр, юклагына җаным кыйнама. Шикләрем хак түгел, шуңа әрни күңел, мәхәббәтем белән уйнама. Кил инде килергән, мин бит сине көтәм, бердән-бер минем алтыным. Күзләремә карап, иркәлә бер ярат, сүрелмәсен сөю ялкыным. Хисләрен саф якты, яратуын какты, онытылмам кая китсәң дә. Ниләр булды сиңа, сөюемә нигә, ышанмыйсың атлар итсәң дә. Кил инде килергән, мин бит сине көтәм, бердән-бер минем алтыным. Күзләремә карап, иркәлә бер ярат, сүрелмәсен сөю ялкыным. Бердән-бер минем алтыным. Күзләремә карап, иркәлә бер ярат, сүрелмәсен сөю ялкыным. Кил инде килергән, мин бит сине көтәм, бердән-бер минем алтыным. Күзләремә карап, иркәлә бер ярат, сүрелмәсен сөю ялкыным. Сүрелмәсен сөю ялкыным. Сөю ялкыным. Алсу Хабибуллина. Хөрмәтле дуслар, композитор Вадим Усманов һәр вакыт эстрадага яшь җырчылар чыгара торды. Менә шуларның тагын берсен сезгә күрсәттек. Алсу Хабибуллина һәм Оскар Усманов. Хөрмәтле дуслар, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Сез бит инде, хөрмәтле тамашачылар, безнең президент кабул итү бүлмәсендә бөтенегезнең дә булганы бар. Шулай ук төрек президенты резиденциясендә дә. Менә шунда бер татар художнигының берничә рәсеменә күзегез төшкәндер. Ә ул искиткеч бөек рәсемнәрнең авторы кемдер дип беләсез?
ул татар халкының атаклы рәссамы, Татарстанның халык художнигы, композиторы Вадим Усмановның әтисе Мәхмүт ага Усманов. Ул бүген биредә инде аны әйтеп үттеләр. Мәхмүт ага, сезне монда бирегә сәхнәгә чакырабыз. Әйдәгез әле. Рәхим итегез. Художникны күрер өчен я күргәзмә залына барырга кирәк, яки булмаса аның һөнәр остаханәсенә барырга кирәк. Чын тере художникны безнең татар халкына биректә күрергә язмагандыр инде. Ә менә Мәхмүт аганы шулай тамашачыбыз, халкыбыз алдына чыгып бер карыйк әле, күрик әле. Рәхим итегез. Бүген синең туган көнең, һәм шулай ук юбилей. Ходай биргән 50 яшең, шуңа өстәп 1000 һәм ки. Бүген синең туган көнең. Яшә туган, куй мимшик. Халкың белән бергә булдың, рәхмәт сиңа, Вадимчик. Хөрмәтле дуслар, моны инде мин үзем шаярып кына яздым. Ә менә безнең танылган шәхесебез, шагыйрь дә, ул публицист та, мөхәррир дә, үзе күп вакыт Мидхәт Мишин башкачарак әйткәндер. Аңа кушылып бу турыда сүз аның күз алырлык шибәр җырчыбызга сүзне бирәм. Ул Эльвира Розалина, аны тыңлап карыйк әле. Шулай итеп сәхнәдә популяр җырчыбыз Эльвира Розалина. Mümkün түгел гөлләр тезәм юлларына, ак бәхетләр сиңа телим. Бүген синең туган көнең. Ташып чыга, моңнар белән тулы күңел. Бүген синең туган көнең, җырламыйча мөмкин түгел. Бүген синең туган көнең, гөлләр тезәм юлларыңа, ак бәхетләр сиңа телим. Бүген синең туган көнең. Бүген синең туган көнең. Бүген синең туган көнең. Бүген синең туган көнең. Канат чыккан инәремә, аякларым җиргә тими, биеп китәм барган көйгә. Бүген синең туган көнең, аякларым җиргә тими, юлларына гөлләр тезәм, ак бәхетләр сиңа телим. Туган көнең белән рәхмәт.
Москвы Оскар Усманов. Я с ним сейчас в последнее время сотрудничаю. И с вашего разрешения я бы хотела вам спеть песню новую, которая прозвучит на русском языке. Она называется, так и называется, «Улыбнись». Улыбнулись. Веселее! Я, как всегда, вот опять уезжаю. Ты провожаешь и смотришь мне вслед. Ты не грусти, просто мне улыбайся. Эта улыбка подарит мне свет. Улыбнись, твоя улыбка успокоит меня. Улыбнись, твоя улыбка радость светлого дня. Если б могли быть всегда мы с тобою, ты никогда, никогда не грустил. Мне тоже больно с тобой расставаться, но расставаясь ты мне улыбнись. Улыбнись, твоя улыбка успокоит меня. Улыбнись, твоя улыбка радость светлого дня. Улыбнись, твоя улыбка успокоит меня. Улыбнись, твоя улыбка радость светлого дня. Не было встреч наших без расставаний, не было столько счастливых минут. Надо суметь, улыбаясь, прощаться, помнить о том, что тебя очень ждут. Улыбнись, твоя улыбка успокоит меня. Улыбнись, твоя улыбка радость светлого дня. Улыбнись, твоя улыбка успокоит меня. Улыбнись, твоя улыбка радость светлого дня. Мне тоже больно с тобой расставаться. Мне всегда очень больно расставаться с друзьями, но я не грущу. Улыбнись, улыбнись, как я, ну. Ну, веселее, веселее. Улыбнись, твоя улыбка успокоит меня. Улыбнись, твоя улыбка радость светлого дня. Улыбнись, твоя улыбка успокоит меня. Улыбнись, твоя улыбка радость светлого дня. Твоя улыбка радость светлого дня. Эльвира Розалий. Елмайып яшагыз, достар, елмайып. Рахмет. Рахмет. Шулай, достар, елмайып яшәргә була. Елмайып яшәргә була. Әгәр дәген спонсорлар күбрәк булса, елмайып яшәргә була. Танылган җырчыбыз Асаф Валиевны Вадим Усманов җырлары нигә җәлеп итә торгандыр, белмим. Әллә табышмаклары күп булгангамы? Әллә кызлар дигән җырына гашыйк булгангамы? Шуңа күрә төннәр буе йоклый алмый ятам икәнме әллә? Бүген нигәдер Вадим Усмановның ике җырын Асаф Валиев башкарыр. Тыңлап карыйк әле, бәлки аңларбыз. Сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты Асаф Валиев. Яратырга килдек без бу җиргә,
Yaratmagan yürek yanalmaz, yanalmagan. Yürek tüger yanalmagan. Yürek tüger, yaratmışa bizge yaramay. Yaratırız tuğan ilibizine, yaratırız tuğan telebizine. Bir nigene paramay, mehabetsiz yaşav yaramay. Yaratırız tuğan ilibizine, yaratırız tuğan telebizine. Bir nigene paramay, mehabetsiz yaşav yaramay. Yaratılar olmay jigilgine, Күңелне ул йөз кат яралып, тик барыбер яратырга кирәк сагыштарны, таратырга кирәк, яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз газиз аналарны, яратыгыз Aziz balalarını bir nigene paramay, mehabetsiz yaşav yaramay. Кеше яратмасын, андыйларга яну янамый. Яратырга кирәк тахир кебек, яратырга кирәк зөһрә кебек, яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз туган ягыгызны, yaratırız süygen yarıgızını, bir nigede paramay, mehabetsiz yaşav yaramay. Yaratırız tuğan yarıgızını, yaratırız süygen yarıgızını, bir nigede mehabetsiz yaşav, mehabetsiz yaşav, mehabetsiz yaşav yaramay. Хәзер мин Вадим Усмановның bir яңа җырын бүләк итәм сезгә. Үзелеп сагынам Шәмсия Җиһангирова шигыренә. Син мине уйлап та карамый, көннәрең үтәдер эш белән. Исеңә төшсәм дә төшәмдер, йокларга ятканда кич белән. Минем көнемдә төнемдә иртәдә, кичендә син истә, үзәгем
üzülüp sağınam tüzerlik şaralar yok işte emminin gününde tülünde irtede İçinde siniste uzagın üzülüp sağınam tüzerlik şaralar yok işte. İmizge dığaday qabatlap Men tapqır isminden deşem Her vaqt yanında bulğanğa Min sinin işinden tümdeşem Emminden gününde tülünde irtede İçinde siniste uzagın Üzülüp sağınam tüzerlik şaralar yok işte emminin gününde tülünde irtede İçinde siniste uzagın üzülüp sağınam tüzerlik şaralar yok işte. Emminin gününde tülünde irtede İçinde siniste uzagın üzülüp sağınam tüzerlik şaralar yok işte emminin gününde tülünde irtede İçinde siniste uzagın üzülüp sağınam tüzerlik şaralar yok işte emminin gününde tülünde irtede İçinde siniste uzagın üzülüp sağınam tüzerlik şaralar yok işte emminin gününde tülünde irtede İçinde siniste uzagın üzülüp sağınam tüzerlik şaralar yok işte tüzerlik şaralar yok işte tüzerlik şaralar yok işte. Hey! Hey! Vadim Usmanov, Hasan Valiyev. Estradımızda elden-el яңа isimler, яңа ijırçılar çığa tura. Соңгы вакытта инже исеме еш чагыла башлады. Матур ритмларга түзелгән җыр текстларын Вадим Усманов белән алар бергәләп эшләделәр. Хәзер сәхнәгә инжене чакырабыз. Ул сезгә Оскар Усманов белән берничә җыр тәкъдим итәр. Шулай итеп сәхнәдә инже һәм Оскар Усманов. Bir so'qmoq bor, o'zi uzun, o'zi tor. Suymas bulg'ash suyulina nega chiqding sulu yar? Nima ko'rding ekan tog'imda suvlar olgan cho'g'imda? Shundan yilli ting'i bilmim, dovul qopdi jonimda. Ey sulu yarla suv bo'yinda o'yini bor. O'yinlarga shigar bo'lsam anglashirga o'yin bor. Ey sulu yarla suv bo'yinda o'yini bor. O'yinlarga shigar bo'lsam anglashirga o'yin bor. Alyan garmondan qo'limda, ko'zlaring suyulunda. Shu yo'llarda uchradim da menga qoldim o'yinda. Uchrarsanmi ekan tog'imda suvlar
Şundan bir lütfanға білмейм дауыл қопты жанымда. Ей сұлу ярла сұлу бойында ойыны бар, ойындарға шығар болсаң аулашырға ойын бар. Ей сұлу ярла сұлу бойында ойыны бар, ойындарға шығар болсаң аулашырға ойын бар. İkinci jırığız Askar bilen ikigiz icad etken jırığız Yaratam diýülerin. Atlıgıp kilülerin, kuanıp gülülerin, Köngülüme yaz giderdi yaratam büyülerin. Kil bägrim kilgine, yılmaygına kirgine, Şu sihirli sözlerini eçip tağın birgine. Kil bägrim kilgine, yılmaygına kirgine, Şu sihirli sözlerini eçip tağın birgine. Eçip tağın birgine, yaz kelsin köngülüme, Minde bitsin bägirkeyim yaratam seni gine. Sızlık kanattan ata, sirin kuşis tarata, Sandık ağaçlar sayrısı mani yarata dip yarata. Kil bägrim kilgine, yılmaygına kirgine, Şu sihirli sözlerini eçip tağın birgine. Kil bägrim kilgine, yılmaygına kirgine, Şu sihirli sözlerini eçip tağın birgine. Dağın birgine, yem tulsun köngülüme, Şu sözlerinin qaynarlığı jitsin bargın mürüme. Kil bägrim kilgine, yılmaygına kirgine, Şu sihirli sözlerini eçip tağın birgine. Kil bägrim kilgine, yılmaygına kirgine, Şu sihirli sözlerini eçip tağın birgine. Şu sihirli sözlerini eçip tağın birgine. Kil bägrim kilgine, yılmaygına kirgine, Şu sihirli sözlerini eçip tağın birgine. Kil bägrim kilgine, yılmaygına kirgine, Şu sihirli sözlerini eçip tağın birgine. Kil bägrim kilgine, yılmaygına kirgine, Şu sihirli sözlerini eçip tağın birgine. Kil bägrim kilgine, yılmaygına kirgine, Şu sihirli sözlerini eçip tağın birgine. Sahnede Elvira Hayrulina. Su boyuna düşe tezilişip aşağına
kiyip qazlarga sen minganik xatlar yazdın qaytam diyep şuşa yazlarga isingde menkam bilen birge tilek tiliydik qazlarga isen sausiz barıp jitigizde qaytdığız tağın yazlarga kızganamın kızın şul qazlarını qanğıldaşıp qanat qaqqanda sileşirge idi bir tuyğanşı sızılıp tağınar atqanda isingde menkam bilen birge tilek tiliydik qazlarga isen sausiz barıp jitigizde qaytdığız tağın yazlarga Qanatların jilpep talpanalar, talpanalar irken havaga bilmiler bit alar ışmasqa kilgenlerin izgi dünyaga isingde menkam bilen birge tilek tiliydik qazlarga isen sausiz barıp jitigizde qaytdığız tağın yazlarga tağın yazlarga tağın yazlarga Elvira Xayrulina, Vadim Usmanov. Hürmetli tomoshachilar, Rahmat. siz kompozitor Vadim Usmanovning İlsur Husnutdinov so'zlarini yozgan Qozlar degan yangi jirini tingladingiz. Hozir Elvira Xayrulina boshqaruvida shuluq avtor İlsur Husnutdinov so'zlari Vadim Usmanovga Sanduqashim. Şiyası buldu yasagan bişiklerim Şul bişiklerde tirvele uzgan yaş ömürlerim Şul bişiklerde tirvele uzgan yaş ömürlerim Sanduğaşım soyra soyra Büdret alnım ibretlik Bulsaydı mehabetli Yaşligime dinledim
ишектен, иң бәхетле кешедер ул сайравыңны ишеткән, иң бәхетле кешедер ул сайравыңны ишеткән. Сандугачым, сайра, сайра, бөдрә талны тибрәтеп, булса иде мәхәббәтне яшьлегемә тиңләтеп. Сандугачлар моңланадыр пар канатсыз калмаска, безгә дә ул дәшә сыман үзеннән калышмаска, безгә дә ул дәшә сыман үзеннән калышмаска. Сандугачым, сайра, сайра, бөдрә талны тибрәтеп, булса иде мәхәббәтне яшьлегемә тиңләтеп. Сандугачым, сайра, сайра, бөдрә талны тибрәтеп, булса иде мәхәббәтне яшьлегемә тиңләтеп. Сандугачым, сайра, сайра, бөдрә талны тибрәтеп, булса иде мәхәббәтне яшьлегемә тиңләтеп, яшьлегемә тиңләтеп, яшьлегемә тиңләтеп. Вадим Усманов. Эльвира Хайруллина. Рәхмәт, дуслар. Мин тагын теге эшне кузгатып җибәреп карыйм әле. Хөрмәтле дуслар, сез яратып калган балаларны тагын сәхнәгә чакырасы килә бит. Нишлисең бит име? Тагын кул чабасыз инде. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, шофер буласым килә. Эльмира Шарифуллина сүзләре сәхнәдә. Рәхим итегез. Ну. Үскәчкем буласың дип, сырыйлар да сырыйлар, әллә мине хәнәләр, саныйлар да юрыйлар. Минем менә белсәгез, шофер буласым килә, капка төбенә кайтып, җырлыйсым килә. Бип-бип-бип, мин бу мин, кем барында кайсыгыз, чыгып капка ачыгыз, юл өстендә тормагыз. Бип-бип-бип, мин бу мин, кем барында кайсыгыз, чыгып капка ачыгыз, юл өстендә тормагыз.
Rahmet, big zo'r rahmet. Hurmatli do'stlar, o'zingiz sezib turgansiz, balalarning birisi degan kompozitor bo'lasa kelmaymi? Shofyor bo'lasa kela. Ko'rasing, aqsha ko'p ishlaysilar kelaydi. Jırlı Rossiyaning ham Tataristonning xalq artisti Haydar Begichev. Ahmet Yirikay sözleri günler boyu yuklay almayatam. Tünler boyu yıkılıyor almayatam. Elle çişme şıltırap akkanğa, elle kuşlar mamalı sayrağanğa, elle şımırt çeçek akkanğa. Tünler boyu yıkılıyor almayatam. Tünler boyu yıkılıyor almayatam. Elle gökte yıldız balkıganğa, elle jiller şavlap iskenge, elle yıllar alğa şakırganğa, elle yaşlık ütep gitkenge, elle yaşlık ütep gitkenge. Tünler boyu yıkılıyor almayatam. Elle yazgı hisler taşıganğa, elle nişke küngel bulganğa, elle indi jirinin tabigatı, bar nerseden matur bulganğa. Tünler boyu yıkılıyor almayatam. Tünler boyu yıkılıyor almayatam. Elle gökte yıldız balkıganğa, elle jiller şavlap iskenge, elle yıllar alğa şakırganğa, elle yaşlık ütep gitkenge, elle yaşlık ütep gitkenge. Tünler boyu yıkılıyor almayatam. Tünler boyu yıkılıyor almayatam. Tünler boyu yıkılıyor Haydar Begichev, Vadim Usmanov.
Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Вадим Усманов былай кыяфәте буенча Карл Маркска ошаса да шаярырга бик ярата. Шуңа күрә аның кайбер җырларында бу үзенчәлеге күренеп тә китә сыман. Менә әгәр дә инде ул җырларны, андый җырларны Айдар Фәйзрахманов башкарса, хәер, аларны бары тик Айдар Фәйзрахманов башкара гына ала инде. Үзегез күрсез, мине дөрес дип әйтерсез. Сәхнәдә Айдар Фәйзрахманов. Kişelerde garmon oynay, yaş yigitler oynay, şiver kızlar qarab yılmayıp biyet doymay, şiver kızlar qarab yılmayıp biyet doymay. Ey şabatatlayıp, hey janaşım nigabayıp, hey deli birge niga yolğuz yürürge, hey de canı birge, hey şabatatlayıp, hey Janaşım nigabayıp, hey deli birge niga yolğuz yürürge, hey de canı birge. Söylediğine şahıra bizim İtalyan türleri, Uzaklarını özütü kuya yaş kızlarının dilleri, Uzaklarını özütü kuya yaş kızlarının dilleri. Ey şabatatlayıp, hey janaşım nigabayıp, hey deli birge niga yolğuz yürürge, hey de canı birge. Kızlar diline okşatıp sığıla idenleri, Kız kısışıp uyaşında bir-birisini suygenleri, Kız kısışıp uyaşında bir-birisini suygenleri. Ey şabatatlayıp, hey janaşım nigabayıp, hey deli birge niga yolğuz yürürge, hey de canı birge, hey şabatatlayıp, hey janaşım nigabayıp, hey deli birge niga yolğuz yürürge, hey de canı birge. Dolayıp ey şabatatlayıp, hey janaşım nigabayıp, hey deli birge niga yolğuz yürürge, hey de canı birge, hey şabatatlayıp, hey janaşım nigabayıp, hey deli birge niga yolğuz yürürge, hey de canı birge, hey şabatatlayıp, hey janaşım nigabayıp, hey deli birge niga yolğuz yürürge, hey de canı birge. Şabatatlayıp. Başım kayıttı yazına kış gülgen, Kamışlardan yağırırgen,
Әллә инде язмыш тартты аны, туган якны кабат күрергә. Әллә инде язмыш тартты аны, туган якны кабат күрергә. Көтә күлемәр язак кашанны, кайтыр дип камыш үстегә. Шул язларны көтеп килмерәм, күпме күз яшьләре түктергә. Көтә күлемәр язак кашанны, кайтыр дип камыш үстегә. Шул язларны көтеп килмерәм, күпме күз яшьләре түктергә. Ничә язлар кабат аккыш кайтты, зәңгәр күлдә бала чыгарды. Күпме кышлар кире кайталмыйча, ялгыз калды читтә югалды. Күпме кышлар кире кайталмыйча, ялгыз калды читтә югалды. Көтә күлемәр язак кашанны, кайтыр дип камыш үстегә. Шул язларны көтеп килмерәм, күпме күз яшьләре түктергә. Көтә күлемәр язак кашанны, кайтыр дип камыш үстегә. Шул язларны көтеп килмерәм, күпме күз яшьләре түктергә. Бирелмәгән бөтен кошуларга да, туган якны кайтып күрергә. Аккыш кебек матур яурым, зәңгәр күлдә йөзеп йөрергә. Аккыш кебек матур яурым, зәңгәр күлдә йөзеп йөрергә. Көтә күлемәр язак кашанны, кайтыр дип камыш үстегә. Шул язларны көтеп килмерәм, күпме күз яшьләре түктергә. Көтә күлемәр язак кашанны, кайтыр дип камыш үстегә. Шул язларны көтеп килмерәм, күпме күз яшьләре түктергә. Шул язларны көтеп килмерәм, күпме күз яшьләре түктергә.
Haydar Beyzrahmanov. Haydar, senin bilen birge şolay yok hazır mene şu ülüşte Vadim Usmanov'un 64. yılını uyuşkan Arfi grupсы dostları tebrik ettiler. Bu şular arasında hürmetli tamaşaçılar Friedrich Engels'i tügül manısının şolay yok 50 yaşı. Qadrli dostlar, indi Vadim abайның бүгінгі юбилейында менің де бірнеше сөз айтып кетесім келе. Міне сіз әлі маңаршы Vadim Usmanov тарафынан ижад етілген жырларды тыңдадыңыз. Әмма Vadim Usmanov әлі өзі жырларына yazып қалмай, оның белән генә шикләнмәй, ул безнең халкыбызга аның онытылып калган үз жырларын да кайтарып бирә. Моны төгәлрәк итеп әйткәндә иде, менә безгә җырчыларга шушы халык жырларын көйләп, жайлап, менә сезнең каршыга сәхнәгә чыгып, рәхәтләнеп җырларлык итеп эшләп эшкәртеп бирә. Менә шушы Vadim Usmanov эшкәрткән бер җырны хәзер без Vadim белән бергәләшеп сезнең өчен башкарабыз. Sayrı bulmalar üzende, üzerimiz üzgende. Sayrı bulmalar üzende, üzerimiz üzgende. Sayrı bulmalar üzende, üzerimiz üzgende. Su boyuna düşkən idim, yafrak yarat al dirək. Yanar isəm yalqını yox, yalqınsız yana yürək. Yanar isəm yalqını yox, yalqınsız yana yürək. Yanar isəm yalqını yox, yalqınsız yana yürək. Atlar gile atlap atlama şeşeğin toptap. Sağılganda karar yedim tırraqa urman qaplap. Sağılganda karar yedim tırraqa urman qaplap. Sağılganda karar yedim tırraqa urman qaplap. Atlangan adım qara güz, sigan yarım qara güz. Canım sigan qara güzge etmez idim ağır söz. Canım sigan qara güzge etmez idim ağır söz. Canım sigan qara güzge etmez idim ağır söz. Karşı varamazsın, uzar gider yaş ömürler kaytarıp almazsın. Uzar gider yaş ömürler kaytarıp almazsın. Uzar gider yaş ömürler kaytarıp
Kaytarıp alamazsın. Haydar Rahmanov, Vadim Usmanov. Rahmat, hurmatli tomoshabinlar. Vadim Usmanovning ijodini tulusi bilan shog'ildira da, boshqara da bila turgan estradabizning mana degan jirchisi bor. Ular menimcha jirlari o'sha bir-birisi bilan anglashalar, sirlashalar. Vadim nindi jir yozsa da onun shuni yozadir kebek menga. Jirchibizda shul qadar alla ustam ekan. Aydagiz tinglab qarayıq. Sahnada Rossiyaning ham Tataristonning xalq artisti Venera G'aniyeva. Yıldızlar kabına tünlerin baralar yanalar gündüzde. Min belem kayadır sin barın karıysın benim kök yıldızga. Min seni izledim izlerim yüzlerin. Küngelim karşımda tizlendi kürgeçtin. Nastulu yüzlerin mirsine izlerim yüzlerin. Küngelim karşımda tizlendi kürgeçtin nastulu yüzlerin. Ballaşa ekyeti idemeydim mi? Düşümde min seni gördüm mü? Resmin yüreğim türünde yaşadı ömürge. Min seni izledim izlerin yüzlerin. Küngelim karşımda tizlendi kürgeçtin. Nastulu yüzlerin mirsine izledim yüzlerin. Küngelim karşımda tizlendi kürgeçtin nastulu yüzlerin. İzlerim yüzlerin. Küngelim karşımda tizlendi kürgeçtin. Nastulu yüzlerin mirsine izlerim yüzlerin. Küngelim karşımda tizlendi kürgeçtin nastulu yüzlerin. Çok rahmet. Hayırlı kech, qadrli do'stlar, hurmatli tomoshabinlar. Bugun yangragan barliq qutlov so'zlarini
рөхсәт итегез миңа да кушылырга һәм Вадим Махмутовичка бик зур рәхмәт әйтергә, аның иҗаты өчен, җырлары өчен. Һәм дөресен әйтергә кирәк, минем иҗатымда ул бик байтты. Җырлары белән минем иҗатыма ниндидер бер моң өстәде, ниндидер дәрт өстәде. Рәхмәт сиңа, Вадим, бик зур. Аллаһ Тәгалә сине сәламәтлектән аермасын. Гаилә бәхетләре телим сиңа. Әле ул күптән түгел Дәүәти бабай да булды, шуңа күрә инде оныкларыңның игелеген күр, бәхетен күр, үзең дә бәхетле бул. Әле генә сезнең игътибарыгызга Вадимның Наил Касимов сүзләренә язылган җыры яңгырады. Хәзер бик сирәк яңгырый торган, дөресен әйткәндә, бер дә яңгырамый торган бер шаян җыр. Вадим аны Гөлшат апа Зайнашева белән бергә иҗат иттеләр. Ул шаян җыр «Яратам читтән генә» дип атала. Яратам читтән генә, яратам читтән генә. Ул барлы икән мин белмәдем, ишеттем кичә генә. Үзе белми, мин бит аны яратам читтән генә. Яратам читтән генә. Яратам читтән генә. Яратам читтән генә. Үзе белсәң нишләрмен дип, кайгырам эчтән генә. Үзе белми, мин бит аны яратам читтән генә. Яратам читтән генә. Читтән генә. Яратам читтән генә. Яратам читтән генә. Венера Ганиева. Бик зур рәхмәт. Кадерле дуслар, хәзер инде мин үземнең иң яраткан җырымны башкарасым килә. Мин бу җырны классиклар рәтенә кертер идем. Нәби Дәүли сүзләре, Чулпан.
Венера Ганиева, Вадим Усманов. Достар, музыка. Hürmet dostlar, mına şulay dep, жылы гына, матур гына кичәгә килү өчен сезгә бик зур рәхмәт. Бүген сезне без композитор Вадим Усмановның байтак кына җырлары белән таныштырырга теләдек. Бергә очраштык, күңел ачтык. Менә шундый композиторларыбыз барында татар эстрадасы әле югалмас. Безнең күңелләребез җырлар белән тулып торарлар. Рәхмәт артистларга, рәхмәт тамашачыларыбызга. Мәңге бергә булыйк, бергә яшик. Исән саулык сиңа, Вадим. Зур уңышлар, озак яшә, рәхәт яшә, шәт яшә, сау бул. Сау бул тамашачыбыз.